Вот теперь все. Dostlar selam. Saat 3'te kirgan edim. Hozir 4 minut qolgan qoldi, g'aymi? Сразу сөйләшеп булмады, чөнки бер никадәр проблемалар килеп чыкты. Менә хәзер мин туры эфирда. Хәзер мин сезнең белән бергә. Сәлам, хәерле кичләр. Кичтерим дә сәгать 3 булганчы, хәерле кичләр. Исәнмесез? Хәзер без сезнең белән рәхәтләнеп бүген сөйләшә алачакбыз. Сәгать 4-кә хәтле безнең вакытыбыз бар. 45 минут, 1 сәгать вакыт. Шушы 1 сәгать эчендә төрле темаларга сөйләшә алабыз. Прям открытый эфир. Нинди сораулар бирергә телисез, может быть, бәлки сезнең фикерләрегез бардыр, ниндидер темалар буенча. Исәнмесез дип исәнәшеп кенә утырмагыз, языгыз. Нинди темага сөйләшәбез. Сәлам, привет из Москвы. Вообще, как вам сидится на карантине, сөйләгез сез. Мин ничектер бу ситуацияны бик авыр кабул иттем дип әйтә алмыйм. Мин барысы белән дә килешәм. Утырырга кирәк икән, кирәк. Менә инде хәзер 1 ай булып китте. Юк, дөресрәге 25 1 ай була, минем өйдә утыра башлаганга 25 көнне. Мин соңгы тапкыр шәһәргә чыккан идем. Шәһәр темасында дим инде, менә баскыч темасын дигәнне укыдым. Шәһәрдә йөргән идем. Һәм менә инде 25 марттан бирле минем шәһәргә чыкканым юк. Һәм мин моңа бик тыныч карыйм. Иң мөһиме менә барыбызга бергә утырырга, хәзер бу авыр моментны үткәрергә өйдә. Әле Аллага шөкер без өйдә утыра алабыз. Бар бит кешеләр, алар эшлиләр, алар көн саен эшлиләр, бигрәк тә менә табиблар көн саен баралар эшкә. Һәм әле ярар анда башка без дә эшлибез диярсез. Әйе, сез дә эшлисез, ләкин табиблар бит алар хәтта шушы авыручылар белән контактка керәләр. Менә минем танышларым арасында табиб кызлар, егетләр эшли. Алар үзләренең ничек киенеп эшләгәннәрен күрсәтәләр, беләсезме? Монда маска, монда күзлек, монда капланганнар. Сулап булмый, эшләве бик авыр ди. Менә аларга без уңышлар телик. Шуңа күрә зарланып утырмыйк инде, өйдә утырган килеш. Әни минем сезне ярата, Самарага качан киләсез? Самарага шундый күптән барган юк инде, дөресен әйткәндә. 1-2 ел элек барганмын микән. Самараның аның бик күп биналарын яңартырга кирәк, килешәсездер. Һәм иң беренче чиратта концерт залын, чөнки Самараның концерт залына барып керәсең, анда ой. Тигеннән ишелә кебек, моннан ишелә кебек ничектер яңартырга кирәк. Бигрәк тә анда Самарага халык иелеп йөри, татар халкы бик ярата анда концертларны. Шуңа күрә бу өлкәдә дәрәҗәне күтәрергә кирәк әлбәттә. Килешми нинди акчага яшәргәсең? Но менә әлбәттә бар авыр ситуациядә калган кешеләр, бөтенләй эшсез кешеләр. Ләкин бит әгәр дә сез бала белән икән, әгәр дә сезнең анда бит төрле пунктлар бар. Әгәр дә балагызга әле 3 яшь тулмаган икән, ул вакытны хөкүмәт акчалата ярдәм итә. Әгәр дә сезнең бернинди финанс мөмкинлегегез юк икән һәм балык булмаган балагыз бар икән, ул чиратта хөкүмәт акча белән ярдәм итә. Булай сез хөкүмәт эшендә эшлисез икән, әлбәттә сезгә бит инде хезмәт хакы да килеп барадыр, яисә сез дистанцион рәвештә эшлисездер. Яисә сез элек тә эшләмәгәнсез булып чыга, хәзер дә эшләмисез. Монда дөресен әйткәндә, монда вариантлар бик күп. Шуңа күрә мин менә шушы вирус аркасында гына бер тиенсез калдым дигән кеше, нәкъ менә шушы вирус аркасында гына элек дөнья хәтле акчам бар, бер тиенем калмады дигән сүз белән беренче тә килешмәм. Еще в мае тоже будем сидеть дома. Да, я слышала такое. Я слышала, что вот мои некоторые знакомые доктора говорят, что мы и в июне даже, может быть, нам придется посидеть дома. Пешеребез. Мен, кстати, пешереп туйдым. Менә мин бүген ашарга пешермәячәкмен кич белән, чөнки вакытым да юк. Хәзер 4-кә хәтле эфирда утырам да, һәм аннан мин бүген заказ бирергә уйлыйм. Хәзер эзлим берәр тәмле әйбер, әллә нигә бер заказ биреп, әзрәк кенә ниндидер икенче төрле ризык ашыысы килеп куя. Карантин качан бетә дип язасыз сез, авылда рәхәт, все нормально. Бирсен Ходай, инде авылдагылар гына авырып китмәсен, чөнки мин бик куркам. Карантин башланды, йөгездә утырыгыз дигәч, шәһәр халкының 70% балаларын төяде дә авылга китте. Мин аларны да гаепләмим. Әлбәттә, балаларны биреп тә шәһәр фатирында утыртып булмый. Ләкин шулай да без бит авылга кайтып, әби бабаларыбызны авырттыра алабыз. Менә шул гына куркыта мин. Мин дә бүгеннән кайтып китерим авылга, кайтып китерим әби янына, ләкин мине бу тотан инде курку. Үзем өчен түгел, иң беренче чиратта әби өчен. Шуңа күрә мин кайтмыйм, түзәм, һәм Алла берсә карантин бетүгә, әлбәттә иң беренче эш итеп әби янына кайтачакмын.
Гүлназ, дистанционный оқу ничек сізде ауырлықтар бар ма? Кстати, білмеймін, ол мектептен тұрадыр ма? Ол оқытушыдан тұрадыр ма? Біздің оқытушылар түрлі платформаларны сайлады. Біз Учируда да оқимыз, біз Zoom'да да оқимыз, Skype ашада оқимыз, түрлі платформалар. Теге бір яққа ғана нагруженность болмасын үшін. Һәм мен дистанционный оқуда біріншікте қатнашмын. Менің айдан өзі кіре, өзі оқи, өзі хәзірлей, өзі связьге шыға, өзі качать ете. Ол яқтан мен Аллаға шүкір, біз енді зурлар, бізге 8 еш, шоңа көре мен мұнда біріншікте тықшынмын. Хәтта ол айтты, мен контроль ішіне бишке ясадым. Нишік уланы ясаған, нәрсе ясаған, нишік качать еткен, мен білмем аны. Нишік ойлайсыз, ішсізлік темасы нишік өтер екен Қазанда. Ну, әлбәттә, енді біз карантиннан шықтық та, ура, кешегі тұрмыш башланды деген сөз дұрыс сөз түгіл. Ауырлықлар бик көп болашақ, һәм ол ауырлықлар нәғына шушы карантиннан соң үз изоляциядан башланашақ қана әлі. Чөнки хәзер күрәсезме, күпме кеше эшсез қалды, яисә өлешчә эшләре эшле қалды, эш белән тәэмин ителгән килеш қалды. Күпме рестораннар ябылды, ябылырга мәҗбүр хәзердә. Шуңа күрә бизнес, бигрәк тә ИП, индивидуаль предпринимательләр бик зур зыян салды, аларның кесәләренә әлеге вирус бик зур зыян салды. Шул ук мәсәлән мин үземдә әйтә алам. Минем команда, минем бар бер эшем, һәм анда бар минем команда, кешеләр эшли. Мин аларга менә хәзер акча түли алмыйм, чөнки эш бармый. Алар эшсез утырырга мәҗбүрләр. Һәм мин ул эшне бер кайында ала алмыйм. Һәм мин теге хөкүмәт теге үземнең акчамны бирә алмыйм бит инде аларга, әйме? Шуңа күрә мин борчылам, кайчан эш башланып китәр икән дип, ләкин мин беләм, әле бер ярты елсыз минемчә кире коллегия әйләнеп кайтып булмас дип уйлыйм. Ульяновский Газур сәлам, из Ульяновска большой огромный привет. Җәйгә ялларны планлаштырырга буламы? Ничек уйлыйсыз, чит илләргә барып булыр? Ну юк инде, әлбәттә, инде хәзер бит инде август ничәсенә хәтле, сентябрьгә хәтле монда чит илләрне яптылар. Мин чит ил турында гомумән уйламыйм да, хыялламыйм да инде хәзер. Сез әле яхшы әйберләр турында хыялланасыз икән. Ну, молодец, позитив кеше. Инде ял турында уйлый башлагансыз. Минемчә яллар әле киләсе елга хәтле беренчектә булмас дип уйлыйм. Как волосы отрастить, такие волосы, это вообще отдельная тема. Мне кажется, это нужно отдельный эфир делать только про волосы, потому что вот много кто меня спрашивает, что вы делаете на волосы, какие маски. Легче спросить, что я не делаю с волосами, потому что я делаю все. Я делаю все, и нужное, и ненужное. Однажды я настолько делала маски, питание волос, я просто помешана на этом, и покупаю, и саморучно это все в домашних условиях делаю. Настолько я пропитала свои волосы, когда я пришла к своему парикмахеру, и у меня волосы висели как пакли, меня спрашивают, что вы сделали? Я говорю, лечу. Лечите? Я говорю, лечу. В итоге ни плойка не берет мои волосы, они как пакли просто начали висеть. Оказывается, я их перенасытила, каждый день делала маски, а так делать нельзя. И они просто вот прям безжизненные упали. Поэтому из крайности в крайность это тоже нужно соблюдать какой-то баланс. Хәзер инде мин барысын да нормада тотарга тырышам. Көз көндә генә и то под вопросом. Конечно, под вопросом. Көз көндә бар булмас дип уйлыйм. Так, тагын инде сораулар. Ярдәм 3000 бит ул эшләдем, добирали заменами. Хәзер ярдәм 3000 бит ул эшләдем заменами. Сез кая эшләдегез соң? Сез хөкүмәт эшендә эшләдегезме? Менә хөкүмәт дигәннән, әлбәттә, инде хөкүмәт үз эшчеләрен җибәрми, җибәрсә дә, безнең бит хәзер закон буенча эш бирүче, бу хөкүмәт эше турында әйтүем минем, акча түләп торырга тиеш дистанцион рәвештә. Коммерцияле фирмалар һәм оешмалар инде алар да өлешчә түлиләрдер мөмкинлекләренә килгәнчә. Ләкин бар шундый фирмалар, аларны кайналсыннар акча. Юк, түли алмыйлар, чөнки аларның эше, мәсәлән, халык белән бәйле. Хөкүмәттән бер нидә ярдәм алмый. Андый фирмалар әлбәттә түли алмый. Ләкин мин үземнең фирмам турында әйтәсем килә. Үземнең оешмам турында сез инде беләсез, мин Барс Медиа, Татар медиа группасында эшлим. Ул безнең тулысынча коммерцияле оешма. Без бернинди ярдәм дә алмыйбыз. Хөкүмәттән бер ярдәм бар, ләкин финанс ярдәм түгел. Һәм безнең аңлавыгызча Барс Медианың барлык эшчәнлеге ул корылган төрле бәйрәмнәргә, төрле зур чараларга, концертларга, һәм аларның берсе дә хәзер юк күрүегезчә. Шуңа күрә безнең отдел дип әйтик, безнең оешма хәзер акча эшләми гомумән дә. Ләкин менә рәхмәт җитәкчеләргә, безнең шундый җитәкчеләребез, Динә Гараева,
Камил Малыч алар барыбер дә саклыйлар менә бу оешманы һәм үзләренең эшчеләренә акча түләп баралар. Шул исәптән миңа да дистанцион рәвештә безнеңдер эшне алып барабыз, эшлибез һәм көзгә әзерләнәбез хәзер, чөнки нидер майда концертлар булыр дип уйламыйм мин. Карантин бетте дә, халык концертларга йөгереп чыкты дигән сүз шулай ук нидер әкият. Кайчан тамчы программасы белән очрашабыз? Бик аңлап бетермим, нинди тамчы программасы. 30 майда минем туган көне һәм TMTV премиясе 2 бәйрәмне бер итәбез. Алла бирсә, 30 майда TMTV премиясе бәлки булыр, чөнки ул булмый дигән нәтиҗә чыгарылмады. Шуңа күрә без бик әзерләнәбез дип ул барысы да әзер безнең. Барысы да әзер, без на низком старте русча әйтмешли. Тагын нинди безнең көнегезне ничек үткәрәс? Көн, белмим, сезгә генә шулаймы? Ул миңа менә бу үз изоляциядә көн гомумән сизелми шута. Мин торам иртә белән без сәгать 8-дә торабыз, подъем безнең һәр иртә. Сәгать 9-да Айдарның дистанцион дәресләре башлана, ул кереп китә үзенә. Мин эчәм анда, йөрим әле башта. Аннан соң ашарга әзерли башлыйм һәм аннан соң физзарядканы башлыйм. Физзарядка биткәнче ашарга пешеп бетә. Аннан соң инде обед, аннан соң урамга чыгып керәбез дә, урамга чыгабыз. Без бары тик үзебезнең ишек алдыбызга. Аннан соң инде кичкә ашарга әзерләргә кирәк, аннан соң кич җитә, аннан соң йокларга вакыт җитә. Шулай итеп минем хәтта ышанасызмы, юкмы, бер кино карарга һәм хәтта бер китап укырга да вакыт юк. Китапны да мин яткач кына укыйм, ул сәгать 10-ларда, 11-ләрдә генә. Быел уку булмый шул. Безгә әйттеләр, майда инде уку булмаячак. Һәм инде шундый мәгълүмат бар, бәлки әле сентябрьдә дә балалар дистанцион укуны дәвам итәрләр. Ашап та туйдык, йоклап та туйдык. Мин туймадым. Мин дөресен әйткәндә, минем менә мин уйлыйм, мин ничә ел эшләү дәверендә, гомумән тумыштан бирле менә гәрдә бу елларны алсак, ничә ел дәвамында минем менә шулай итеп тоташ 1 ай ял иткәнем юк. Гомеремдә дә ял иткәнем юк. Шуңа мин әгәр дә без бөтен әйбернең плюс якларын гына эзлибез икән, менә ул супер плюс. 1 ай иде. Сургуттан привет сезгә дә, бездә яз иртә килде, җылы шул хәтле самоизоляция балалар өйдә утыра дигән. Яхшы көндә өйдә утыру тагы да авырдыр ул. Бездә менә МЧС Казанда көн сайын СМСлар җибәрә. Җил, давыл булачак дип. Һәм мин әле ишеттем, МЧС шушы СМС җибәрүләргә бик күп акчалар түккән икән инде. Әллә миллионнар киткән дигәндә шулай СМС җибәрүгә безгә көн сайын предупреждение ясап торалар. Җил, ләкин бүген әле кояшлы, бүген матур күреп торабыз. 2022 елның 14 мартына хәтле барачак әле ул. Ой, эфирның темасы юк, без бүген төрле темаларга сөйләшәбез. Аннан соң кайсы тема бигрәк тә кызыклы, кайсы тема бездә күп сораулар уятты, киләсе эфирны шул бер темага гына корачакбыз. Бүген безнең шундый теге була бит әле. Киләсең, сөйләшәсең, чыгып китәсең, тагын керәсең, менә шундый бөтен темаларында кагылып үтәбез бүген. 2022 елга хәтле 14 мартына хәтле барачаксыз карантин турында, үз изоляция турында монысы әкият инде. Бүген шаурма эшләп карадым, вообще шәп килеп чыкты. Молодец, тәмле булсын. Привет дип әйтәләр миңа монда, исәнләшәләр, сәлам. Сез шундый яратып сөйлисез әбигез турында, әлбәттә. Мин әбине үлеп яратам. Әле мин аңа бүген дә әйтәм, бүген эфирга чыгам. Нинди эфирга инде ул әйтәм, өйдән генә чыгам. Аңа аңлатам, барысын да аңлый. Һәм әби белән дә кайбер вакытны без Skype аша сөйләшәбез. Май айында карантин мәле озын айтканнармы? Мин белмим әлегә, миндә берни мәгълүмат та юк. Май айында озын айтырлармы юкмы? Нәтиҗәдән безгә бу турыда хәбәр итәчәкләр. На русском можно? Конечно, можно. Если вы будете мне задавать вопрос на русском языке, я буду отвечать вам на русском. Невозможно сдать, звонишь, зачем ты звонишь, говорят, документы не принимают, и говорят, тип, ваши эти ваши месяца пропадут. Вот, к сожалению, с юридической точки зрения я не могу вас проконсультировать и сказать, что верно, что нет. Но действительно в этом плане у нас сложновато, поэтому нужно ходить, стучаться в одну дверь, не впускать в другую дверь, звонить, добиваться. К сожалению, живем мы в такой стране, что нужно везде ходить самому. Без бумажки мы букашки, заполнять бумажки, документы, стоять в очередях, в электронных, не в электронных. Но самое главное защитить себя и своих близких. Это обязательно. Мы это можем, если будем очень сильно стараться. Күпме көткән кояш, яз и карантин обидно. Я мин бүген дә әле урамга чыктым да уйлыйм, набережныйдан йөрергә иде, урманга барырга иде дип уйлыйм. Сәлам, яңа гасырда безгә килеп кушылды. Сәлам менә яңа гасыр дигәннән
Яңа Гасыр телеканалында баручы мин тапшыруда әлегә туктатылды. Чөнки без съемкалар алып бара алмыйбыз, төшерә алмыйбыз, кешеләрне чакыра алмыйбыз. Безнең барлык съемкалар моторлык салоннарында, кибетләрдә үтәдер, һәм без әлегә стоп дип әйтергә мәҗбүрбез. Бик күп хатлар килә. Дуслар, мин собачка mail.ru. Мин ТНВ, гафу итегез. Мин ТНВ собачка mail.ru. Шушы адресга язырга кирәк хатларыгызны. Ни өчен катнашырга телисез безнең тапшырубызда? Ни өчен үзгәрергә телисез? Ышаныгыз миңа, барлык хатларны да без укыйбыз. Әлбәттә, мин үзем генә түгел, бар минем ярдәмчем, бар минем администратор, аның исеме Лилия. Без шушы почтага керәбез, аның да минем дә доступы бар. Без барлык хатларны укыйбыз. Без инде хәзер алдагы тапшыруларга кешеләр туплый башлады һәм Алла бирсә карантин бетүгә, Алла бирсә без мин тапшыруның съемкаларын дәвам итәчәкбез һәм иң беренче чиратта менә шушы хатларда сайлап алган кешеләрне шалтыратып чакырачакбыз, ягъни минем администраторым сезнең белән элемтәгә керәчәк. Шуңа күрә борчылмагыз, Алла бирсә тапшыру карантиннан соң дәвам итәр дип ышанам. Әлегә барлык чыгарылышларны сез Яңа Гасыр телеканалының архивыннан карый аласыз һәм гомумән телеканалда да тапшырулар кабатланып күрсәтелә. Бәлкем карамаган чыгарылышларыгыз бардыр, бәлкем кайбер кызыкларын тагын бер күрсәтерләр. Шуңа күрә карагыз, безнең белән бергә булыгыз. Мин тапшыруыма бик күп комментарийлар җитә, бик күп кешеләр язалар миңа бу тапшыру буенча, бездә килик әле тапшыру бушлаймы дип. Тапшыру тулысынча бушлай, чөнки бу Яңа Гасыр телеканалының социаль проекты, ягъни бушлай. Сез киләсез, без сезнең маникюр, монда педикюр, чәч буяу, үзгәртү, психолог, табиблар барысы да бушлай безнең. Иратларны да тапшыруга чакырабыз, хатын-кызларны да, һәм уйламагыз анда безнең тапшыруга килер өчен ниндидер тормышта авыр трагедия уздырга кирәк, ниндидер авырлыклар аша узырга кирәк. Юк, безгә конкрет сезнең тарихыгыз кызык. Нәрсә беләсез, бүтәннәрдән аерылып торасыз һәм ни өчен без нәкъ менә сезне күрсәтергә тиеш телеэкраннардан. Шул турыда гына язырга кирәк бар тик. Гүләс, как вы вылечили глаза, у меня тоже опух. Итак, внимание, тоже запоминайте, записывайте, чтобы потом не спрашивать, а то бывает, вот я раз говорю, после, например, в сторисе где-то что-то проговариваю, либо в прямом эфире, а потом начинаются смс-ки, сообщения в директ. Напомните, пожалуйста, ссылку. Расскажите, пожалуйста, не трудно, что ли, вам, дебьёзалар хатта? Мне трудно, действительно трудно. Почему? Отвечаю, потому что таких сообщений в директ не один, не два. Таких сообщений 30, 50, 60, то есть 60 человек пишет. А подскажите, а напомните, а подскажите, если я каждую минуту буду сидеть и подсказывать, и кидать ссылки, то у меня весь день будет уходить на Инстаграм. И так уже подташнивает иногда этот Инстаграм, потому что сама того не замечаю, уже тяну телефон, беру и захожу в Инстаграм. Это уже просто автоматически происходит, поэтому я хочу избавиться от этой привычки. И поэтому запоминайте, либо записывайте, либо делайте скрины, потому что я делаю это от души, свои сторисы, и я стараюсь быть полезной. Вот мне, пожалуйста, пишут, как вылечили глаз, у меня тоже опух. Если вы помните, неделю назад у меня опух глаз, просто ни с того ни с сего, видимо, продуло где-то на улице, у меня начал опухать глаз. Ячмень чыга дип әйтәр, но чыгагына башлап торган мәлдә нәрсә эшләргә кирәк? Внимание, бернинди дару кирәкми. Аласыз бер 4-5 лавровый лист. Татарча ул дәфнә яфрагы була, лавровый лист. Просто для кулинарии. Һәм кайнар су белән кипяток салып, аны заваривать итеп куясыз. Ул тора бер 15-20 минут. Һәм аннан соң шушы җылы суны заварны дип әйтгәндә залпом әкрен генә эчеп бетерергә кирәк. Если того требует ситуация, еще аласыз иртә һәм кич, обязательно на голодный желудок. И все. Через день менә бу ячменегез просто бетәчәк. Ул чыга да алмый кала. Менә бу, я не знаю, как это помогает, но менә миңа бер тапкыраны әйткәннәр иде. Алмапай әйткән яны миңа, кстати, минем алмапай. Шулай эшләп каралы, ярдәм итәчәк дип һәм 100% ярдәм итә. Ну и плюс тетрациклиновая мазь, это наружное применение, лавровый лист внутреннее применение булса, тыштан куясыз, тетрациклин белән сөртеп куясыз һәм все, сезгә ячмень чыкмый, сразу бетә. Так, тагын нәрсәләр монда. Ярый Казанга керсәләр иде дип утырабыз. Казанга кертәләр, сез СМС белән чыгасызмы? Мин, мәсәлән, вообще законопослушный гражданин, вот честно скажу, утыр дияләр икән, утырам, прививкаларны ясат дияләр икән, ясатам мин прививкаларны. Белмим, ничектер мин өйләнгән, у меня, наверное, синдром отличницы. Сделал? Да.
сделала, да. Ну, конечно, я фильтрую некоторые вещи, я не на все говорю да, слепо, но на такие вот конкретные вещи, законные вещи я всегда соглашаюсь, всегда делаю так, как нужно. Также и с смс-ками. Обязательно отправляю смс, мен ничего такого шахарга шығып кірдім, но строго по разрешению. Мен выбираю цель съездить в магазин, посещение медицинских учреждений, либо ветеринарной клиники, дегенне выбираю, я не помню еще пункт, суан бойынша. И һәм выбираю посещение... доставка продуктов выбираю. Почему? Потому что мне иногда анилергия, я если он мапайға барып қайтырға керек, мен олар вообще никак не контактирую. Точнее, я для контактирую, ләкин он мапа не контактирую, мен оларға просто алып барам, ишек қырына қоям, һәм кетіп барам. Ол бетін доставка деп саналышын, мен доставка алам, и бір сағат мен амына жетті. Бір сағат жетмәсә, мен тағаны сама жиберем. Сабанды, значит, тоже был. Но, к сожалению, меня булмайды деп әйттілер. Это еще не точно, конечно, это не официальные данные, но, скорее всего, булмый ничек булсын инде. Хәзер без апрель азагы өйдә утырабыз, июнь башында бер айдан сабан той. Без бит инде әгәр дә монда, менә Төркиядә нинди ситуация булган иде, сөйлим дуслар, чөнки минем һәр илдә диярлек танышларым яши, һәм Төркиядә дә минем танышларым яши. Ничек булган Төркиядә? Без утырдык, безнең кебек 3 атна утырганнар. Утырабыз, әкрен генә чыгып керәбез ди кибеткә, әкрен генә чыгып керәбез анда аптекага. Маскалар белән 1 метр араны тотабыз, шулай дип утырдык ди. Һәм үлемнәр кимемиде. Әзәзләп кенә ди алар арта бара. Әзәзләп кенә арта бара. Һәм хөкүмәт әйткән Төркиядә. Всё, булды. Менә хәзер 4 сәгатьтән бөтен кибетләрдә ябыла. Ну, парикмахерлар кибетләр, анда кием сатучы кибетләр турында сүз дә юк, бөтен нәрсә ябыла. Без хәзер бер атна бер кая чыкмыйча утырачакбыз дип. Халыкта киресенчә паника башланган. 4 сәгатьтән бөтен кибет ябыла. Минем анда печеньем юк, минем анда итем юк, минем тавыгым юк. Һәм бөтен кеше кибеткә чыгып шапкан. Һәм менә 3 атна карантинда утырганны Төркия, бу мин Стамбулны әйтәм конкрет. Чыгып шапканнар кибетләргә, анда контакт өстенә контакт уйлап карагыз, тыгылганнар дип әйтим, тыгылганнар кибеттә бөтенесе бергә чиратларда басып торганнар, менә хәзер инде алар Стамбулда куркалар. Хәзер 2 атнадан нәрсә булып бетәр икән дип. Киресенчә аларны 3 атна өйдә утырганны битергәннәр дә куйганнар. Шуның кебек була күрмәсен, күпме утырабыз да, анасын сабандыгы «Хей!» дип чыгып киләбез икән, әлбәттә, инде монда ниндидер негатив моментларда булырга мөмкин. Не помню, почему вы раскритиковали сериал «Зулейха». Объясните. Вот видите, опять вы пишете. Не помню, почему. То есть каждый раз я должна объяснять. Каждый раз мне пишут в директ. А почему? Я один раз выразила свое мнение. Я написала об этом. Я показала у себя в сторис. Все. Я к этому не возвращаюсь. А о фильме «Зулейха» я говорить вообще не хочу, потому что я не смотрю этот сериал, и я не могу дать оценку этому сериалу. Говорят, что снято сильно, очень крутые кадры, снято очень хорошо, но дело не в режиссуре и дело не в съемках, дело вообще в содержании. Я прочитала книгу, я скажу честно, я брала книгу, не могу читать, убираю, у меня возникают какие-то негативные эмоции, но я обратно заставляла себя взять книгу, обратно начать читать. Таким образом, я раза 4 откладывала эту книгу, брала, откладываю, беру, и тем самым дочитала. Аллаха шукр, я дочитала, я имею свое мнение, я не хочу говорить об этой книге, я выразила свое мнение. Для меня Зулейха, Гаяз Исхақының Зулейхасы, минем үшін Зулейха. Все. Декабрь 2019 жыл әйткәннәр иде кризис болады дип мин ышанмаган, кризис булды. Да, кризис булды, әле башы гына дип уйлыйм мин. Сәлам Гүлназ, сәлам, син кияүдә булуыңны белгәч, тормыш мәгънәсе югалды. Күлдермәгез инде. ТМТВ премиясе буламы Гүлназ апа? ТМТВ премиясының булмый дигән сүз юк, әле була дип ышанып торабыз, Алла бирсә, кем белә, бәлки булыр да. Нәрсә турында разговариваем на разные темы, төрле темаларга сөйләшәбез. От Хабаровска сәлам дигән. Большой привет Хабаровску. Чыкмаячак инде потихоньку, ярты елга сузылачак. Мин дә шулай дип уйлыйм, әлбәттә потихоньку, әкрен генә без, ләкин мин барыбер дә без моннан чыгырбыз дип уйлыйм, Алла бирсә. Чыгачакбыз, бу бар тик бер авырлык кына. Әлбәттә моның ниндидер сәяси ягы да бар, мин юк дип әйтмим, ләкин без моннан чыгачакбыз, Алла бирсә. Әле 1-2 елдан, булды бит шундый авыр чаклар. Утырган идек бит, хәтерлисезме, өйдә дип искә алып сөйләячәкбез, Алла бирсә.
Привет, Гульнас, ты красивая, спасибо. Очень тяжело учиться дистанционно и детям, и родителям, и учителям. Я трудностей не вижу. Я не хочу переходить полностью на электронное образование. Аллах сохласын. Я за личный контакт. Я за то, чтобы преподаватели с глазу на глаз объясняли ребенку, что и о чем, и как это все объясняли, преподавали. Но пока лично я не имею никаких претензий к дистанционному образованию. Никаких. Потому что это у нас все работает. Я уже говорила об этом в начале эфира. Но учителям сложно. Конечно, сложно, потому что все проверять дистанционно, давать на платформе, все выкладывать, все задания, потом это все собирать, проверять, контролировать. Конечно, это сложно. Әлбетте, ул укытучыларның балалары да бар. Уйлап карагыз, әле мәсәлән безнең класс җитәкчесенең, Айданың класс җитәкчесенең 3 баласы бар. Ул 3 баласын да карарга тиеш. Аларның да дистанцион дәресләр шул ук вакытта да бер генә ноутбук җитми, уйлап карагыз, әйме? Бер өйгә ничә ноутбук кирәк, анда кемдер телефоннан чыга, телефоннан бит ул бигрәк тә уңайсыз. Интернет обязательно кирәк. Кстати, я столкнулась с такой трудностью в начале дистанционного обучения. У меня дома нет интернета, то есть у меня нет Wi-Fi, я в этом не нуждалась, я всегда включала раздачу в телефоне, включая раздачу, если нужно какие-то письма отправить или по принтеру распечатать, и все на этом. А когда началось дистанционное обучение, когда мы вообще засели дома, я начала смотреть фильмы через интернет, и все, у меня весь трафик сгорел. Что делать? Что делать? Я решила позвать, провести интернет. Оказывается, люди заходят, они должны зайти домой, не только там на улице какие-то что-то приделать, тарелку приделать и уйти. Должны зайти домой. То есть я должна была контактировать с этими людьми, поэтому я отказалась от этого, и мы купили просто симку Wi-Fi МТСовскую, и сейчас у нас дома Wi-Fi. Я не скажу, что прям отличный, хороший, но Аллах шукр, видите, ничего не тормозит, никто не пишет, что меня не видно, что я исчезаю. Все вроде в норме. Сіздің программада катнашасы келгенде булмас иде менә. Бер кашын да әйтмәгез. Мин вообще яратмыйм, когда кешеләрдә булмас инде миннән. Булмый, мин баланы да әйтәм. Бала миңа әйтә, ой, әни, мин не могу. Можешь. Була, барыгысыннан да була. Почему булмый? Менә нәкъ сезне бәлки без чакырбыз. Языгыз хатыгызны. Идите к своей цели. Если вы хотите добиться, то вы этого добьетесь, несмотря ни на что. Ходай сезне юлыгызны ачачак, если вы искренне этого хотите и желаете. Есть, конечно, люди, которые... Миңа әни килде. Кстати, әни тоже карантинда, мен тоже карантинда. Ул бер кая чыкмый, мен бер кая чыкмый. Менә мин аны бардым, алдым, һәм бүген миндә әни, бүген миндә бәйрәм. Әни? Ау. Привет. Привет. Ага. Они өзінің эшләре белән занята. Так вот, на чем мы остановились? Говорите на русском. Я говорю и на татарском, и на русском. Гүләш, Чувашига әбиң яшәгән уга кайтасымы? Кызганычка каршы инде бик берәр ел кайткан юк. Әбинең ерак әби дип әйтәм мин аны. Ерак әбинең каберенә кайтырга тырышабыз. Анда безнең туганнар да бар, анда әтинең сеңелләре дә бар, әтинең энесе дә бар. Бик тату дус гаилә. Ләкин инде дөресен әйтергә кирәк. Ерак әби үлгәч, барыбер дә аралар ерагая икән. Гомумән, нигез белән аралар ерагая дип уйлыйм, әбиләр үлгәч. Моя плохая привычка. Вообще на карантине. Я избавилась от своей плохой привычки. Я сейчас вообще не пью кофе. Я уже полгода не пью кофе. Потому что я поймала себя, я контролировала себя. Поймала на чем? От кофе у меня, например, очень сильно портилась кожа лица. Козла, имейте в виду. Попробуйте исключить кофе, может вам тоже поможет. Кстати, от Кока-Колы у меня тоже кожа лица ухудшается, но я не могу пока отказаться от колы, поэтому этот газированный напиток я пью. И на самоизоляции я вообще подсела на эту колу. Пушингердан сәлем Орша районы. Сәлем Орша. Сәлем хәлләрегез ничек яхшы? Айдаңа 8 яшь. Сиздән Рамазан ае сез ураза тута аласызмы? Алла берсе ниятләп торам ураза тотарга. Узган елны мин моны социаль челтәрдә шулай әйткән идем. Узган елны минем белән бик күңелсез генә хәл килеп чыккан иде. Ураза тотканда бит организмның бүтән кимчелекләре бәреп чыга. Менә кайсы җирегез селкенеп ычкынырга тора икән, ул бәрә дә чыга, пробка кебек. Менә шуннан ураза тотып бер 5 көн үткәннән кайсы җирегез авырта икәнлегегезне төгәл белә аласыз. Бернди врачка бара кирәк. Ул җир сразу авырта башлый. Минем почкалар слабы ул яктан һәм булды минем форс-мажор.
миңа уразаны туктатырга туры килде 2 атна тотканнан соң узган елны. Һәм хәтта бик җитди генә дарулар ишәргә туры килде балансны кайтарыр өчен, чөнки су эчмичә торып организм минем почкаларга зыян килеп, аннан соң мин 1-2 ай восстанавливаться иттем. Менә быел куркып торам. Ни өчен куркам? Чөнки узган елны әле мин форс-мажор килеп чыккач больницага чабаладым. Хәзер бит больницага барырга да куркыныч андан инде. Миңа мәсәлән дусларым әйтә больницада эшләүче килә күрмә әлегә контактларга кирип йөрмә, өеңдә утырасың, өеңдә генә утыр дип шуңа күрә кулны кисәргә язмасын, кулны сындырырга язмасын, да бөтен җирләребез исән-сау булсын, больницага бармас өчен тик томалдан гына. Скажите, пожалуйста, волос. Вот я для волос маски об этом рассказала отдельно, рассказывала в бане. Самая крутая маска, которую я всегда делаю и делала. Записывайте, пожалуйста. Один раз говорю и больше повторять не буду. Маска называется 221. Я всегда говорю про эту маску. Ну, всегда вы забываете почему-то или появляются новые люди, которым вновь интересно. 222. Вообще маска очень хорошо влияет на рост волос. В первую очередь. Һәм чәч куелуны да бетерә бу маска. 2 күкәй сарысы не исправляйте. Я говорю күкәй. Я понимаю, что әдәби яктан йомырка дип әйтергә диешмен. Мин ләкин мин шулай ияләшкән һәм миңа шулай җиңел, бу минем туры эфирым. Шуңа күрә мин ничек телим шулай әйтәм. 2 күкәй сарысы алабыз. Салабыз. 2 булды бу. 221 дип атала маска. 2 кашык Qo'rani so'g'amda unutdim endi 2 күкәй май балайы. 2 аш кашыгы бал салабыз, прям путырып салабыз ул балны. Ул бик яхшы питает кожу головы. Һәм 1 аш кашыгы май. Ул зәйтүн мае булырга мөмкин. Мин очень сильно рекомендую кокосовое масло. Я вам показывала бер көнне. Вообще я всегда показываю только то, чем пользуюсь сама и от чего кайфую сама. Или, ну, любой май саласыз да, булгатасыз да 221 һәм башыгызга тидереп куясыз. Меня сорыйлар, күпме йөрергә? Вообще нет такого понятия. Минимум 40 минут. Максимум, вообще, мунча керәсе көнне, у минем обычно якшәмбе көн өйләр җыштырам. Мин башыма сылап куям бу кашицаны дип әйтегендәйме, бу смесне башыма түрәм җылы итеп, обязательно шапочка киям. Полиэтиленовый һәм өстен яулык бәйләп куям. Һәм шулай итеп йөрим, күпме? Ну, бер көн буе 20 сәгать унда ясап куям, көндезге кичке сәгать 9-да гына мунча керәм. Көне буе минем башта йөри. Бер нәрсә булмый, бит натураль продуктлар. Но менә чәчләрегез бик коры икән, миңа әйттеләр, күкәй корыта диделәр, имейте в виду. Поэтому все индивидуально, но для меня это просто шикарнейшая маска. Как вы следите за фигурой? Кстати, мы начали марафон, я тоже об этом говорила. То, что мы начинаем марафон. Я сегодня не занималась, скажу честно, по марафонам. По марафонным стандартам не занималась. Потому что девочки мне там создали отдельный чат, мне пишут, что ты сегодня ела, скинь свой вес. Если честно, у меня даже весов дома нет. Их нет просто-напросто. Я всегда знаю, что у меня... Я всегда знаю плюс-минус 3 килограмма. Я могу это понять по себе. Я могу надеть джинсы и понять, плюс или минус 3 килограмма. Могу вообще по ощущениям понять, потолстела я или похудела. На данный момент я поправилась, плюс 2 килограмма. И сейчас я вешу... Сказать, сколько я вешу? Не скажу. Сағындым мин тапшыру командасы. Айна. Менә безнең, кстати, Гамбарова Айна. Ул безнең косметолог, супер косметолог. Аңа нәрсә булса да, мин сразу аңа шалтыратам. Айна! Битемә шулай булды. Айна! Кашым менә шулай тора. Айна, нәрсә эшлим? Менә бу битемдәге менә монда нәрсә бетче чыккан дип. У меня экран, по-моему, чуть-чуть красноват, нет? Шонкра Айна меня всегда спасает, поэтому самые страшные фотографии мои — это у моего косметолога. Я вот так вот фотографирую, вот так вот прямо свой класс, свое лицо, свой прыщ я отправляю. Отлично выглядите. Спасибо огромное. Спасибо. Сәлем Гүлназ, бик рәхәт иде, еләндек инде. Конечно, еләнәбез әле чыкмаска теләп утырырбыз. Мин, честно говоря, тоже еләндем инде. Башта так скучала по съемкам. Кстати, съемки дигәннән я сегодня сделала доставку из магазина Sergenetti. Сейчас буду делать обзор. Такие крутые вещи. У них такая летняя коллекция. Уже готовлюсь к съемкам. Алла берсе алар тиздән башланыр дип уйлыйм. Майданга ничә яшь әйттем. Өйдә ятып иммунитет төшеп бетте. Без 2 айдан баш авырта башлады, давление урамда йөрмәгәч, яңа бактерия һәм вирусларга каршы иммунитет юк.
Но алла тіріп өзгесіне не настраивать, наоборот, үйде бетінде хауасызлықтан ғана иммунитет түшін біріншікті. Міне гүл жемерсті ойым, шиповник біз күн сайын іше, біз ғайле білен. Обязательно тмин май, мен аны күн сайын ішем, на голодный желудок, ол тоже арттыра. Но урамға шығу дегеннен, әлбәтте ол проблема. Міне ең зор проблема шәһәрдә қалған кішілердің аулары кімдір урамға шыға алмай. Міне ол яқтан сіздің ең зор минус. Бұлай үйде отырып та, нешік те болса тырышырға керек, тырышық. Главное ауырмасқа. Какие маски от выпадения волос? Интересно, я только что об этом сказала. Если что, я сохраню эфир, и вы сможете это пересмотреть, чтобы я одно и то же не говорила 150 раз. Как вы ужинаете? Потому что ваша фигура супер. Спасибо огромное. Кстати, я очень благодарна своему метаболизму, потому что я ем всегда, но ем понемножку. У меня нет такого, чтобы сел и давай все загрузил в себя. Я прям чуть поела сейчас, через час еще поела, через 2 еще поела. Кстати, по поводу ужинаете, у меня нет такого, чтобы до 6 съесть и все. Я вот, например, иду смотреть фильм в 9. В 8, например, иду смотреть фильм, 2 часа смотрю. Я чувствую, что у меня вот одолевает легкий голод. И иду за бутербродом. И в 11 часов я ем бутерброд. Потом, конечно же, охота чай с печенкой, обязательно теплый. Я, кстати, после того, как перестала пить кофе, я полностью переключилась на чай. И сейчас я получаю такой кайф от чая, но только от настоящего чая. Не какие-то с ароматизаторами. Ладно. Айдан расстегнул куртку, я его контролирую. Дети сейчас взрослеют и хотят быть очень модными, даже во дворе у себя. Так, Айдан, не отвлекай меня. Разговор ни о чем тема. Да, ни о чем. Ну, то есть о чем мы конкретно разговариваем, конкретно вы мне задаете вопросы, я и на них отвечаю. Я не люблю разговоры ни о чем, когда просто сидят в прямом эфире и читают: о, привет, салям, о, салям, Актаныштан. Вот такие разговоры я вообще не приемлю, поэтому следующий эфир я хочу сделать конкретной тематикой. Кибеткә дә чыкмыйсызмы? Юк, кибеткә чыкмыйм. Дөресен әйтәм, минем ирем эшли. То есть без барбыз да өйдә утырмыйбыз. Минем ирем эшли. Хәзерге вакытта, чөнки аларның эш урыны стратегически важный объектлар исемлегенә кергән. Они должны работать. Тем более руководство все работает. Һәм минем ирем җитәкчелек составында, һәм ул эшли. Һәм элек мин ул өйдә утырганда, 2 атна ул да өйдә утырды. Аннан соң аларны чыгардылар эшкә. Доставка белән китертәдер. Мен кайракны доставка, кайракны ирем керә дә ала метрга. Халыкның концертка йөргә акчасы калдымы икән? Білмеймін, анан халықтан сұрарға керек енді. Ну, концерт, ул бит концерт, білесің, концерт ул көңіл ашу шарасы. Элегіліктен көңіл ашу шарасы ул айрым категория болып саналған, һәм хәтта теге акчаң бик күп булмаса, ташып тормаса да, син үзеңә бу өлкәдә шикләүләр куймаска тырышасың. Ну, яра, бер барып кайтыйм инде дип уйлыйсың, әйме? Ләкин менә шунысын сизәм, мәсәлән, безнең Татарча Солянка концертларында состав, то есть тамашачылар составы, аудитория бер үк практически. Бір йөргәннәр гел йөри, мин моны сизәм, мин уже беләм. Ага, бу рәттә бу утырачак дип. Униксны беләм мин, кемнәр кайда утыра уже. Конкретно урыннар сатып ала. Татар җырын әйтмим дә, татар җырында һәр вакытны аудитория, менә алар ияләшкәннәр, алар яраталар, алар ел сайын киләләр, алар өчен бу традиция. Шуңа күрә кемнең бар акчасы, кем йөргән, ул аннан соң да йөриячәк. Кемнәр йөрмәгән моңарча, әлбәттә карантиннан соң да йөрмәячәк. Гляс, Костя, поселок раз, давайте мне этим, пожалуйста. Я не хочу разглашать личные какие-то моменты, потому что түрлі кішілер болырға мөмкин, еме кімдер анда сіздің де машинада ересіз, де машина номеріңіз деп сұрайлар. Онда личный данныйлар біле бөлішін ашуланмағыз. Какие фильмы, сериалы смотрите на карантине? Сериал, который я посмотрела, один единственный сериал, еще не люблю смотреть сериалы, потому что настолько залипаешь, прям сериалы ты как болото. Просто сел, и тем более, если у тебя, если ты контролируешь это все, то есть если ты можешь перекрутить где-то, сразу поставить 2-ю серию, а не то, чтобы ждать 2-й день, следующий день. Я так залипаю, что целый день могу смотреть сериал. Это ужасно. Это я, получается, не ем, не сплю, не контролирую ребенка, не занимаюсь домашними делами. Я просто залипаю. Мне надо досмотреть. У меня прям идея фикс какая-то в голове. Поэтому я стараюсь не смотреть сериалы. А так, последнее, что я просмотрела, это «Содержанки». Я посмотрела первый сезон, все серии, 8 серий. И, конечно же, пошла дальше. 2-й сезон, все 8 серий тоже досмотрела. Хочу сказать то, что
хочу отметить то, что очень крутые съемки в содержанках. Очень крутые съемки. Я не знаю, на какие они камеры снимали. Я как режиссер в первую очередь обращаю внимание именно на качество съемок, именно на картинку. Ну, настолько круто снято. Вот каждая деталь. Можно всматриваться, можно смотреть. Каждая деталь, она как-то символична и дает что-то знать. Рахмат бай, селисіз бай іштәлігі оқытушы шекілі. Рахмат бекзір. Соцзащита автоматически на 6 месяцев продлят. На 6 месяцев. Это про что, интересно, продлят? Выплаты социальные, да? Сабатулар Булармики, мы ответили на этот вопрос. Ждем коронную фразу в прямом эфире Бумин Гульнас Сафарова, бля. Как я скучаю по съемкам. Знаете, на самом деле Худай барысында шағыштырыр үшін берем, дұрысыңын айтканда, мен гіл ойлайдырым, қайтып еғыладырым түнгі 12-де. Уф, ялайтасым келе, несі керек бұл мен әлі, бұл тапшыны бітірейм екен deyip ойлайдырым. Нәрсеге рейтинг керек мен, нәрсеге керек деп. Но, возвращаясь каждый раз в программу, har однан тапшырдан қайтқаннан соң, мен недедір кайф аладырым. Мен көзімні емам, һәм қатын қызларына көз алдыма кетірем. Аларға нешік шады, алар елады, алар біздің біле сүйінді, алар киінді, алар екінші түрліге айленді, аларға бітін мен кайф біле кеттім деп. Вот от этого я получала какое-то удовлетворение, действительно. Может быть, я человек-мазохист, я не знаю, но я всегда получаю удовольствие от усталости, от проделанного. То есть я вот проделала, и я кайфую. Дома я это заменяю на уборку, на глажку, но я занимаюсь сейчас не только глажу и убираю, и готовлю кушать. Сейчас я по ночам начала заниматься своей школой, телевизионной школой для детей Лаберса. Я думаю, когда вот это все пройдет, может быть, я надеялась, что с лета мы начнем это делать. Бирсин Худай, бәлки жайдан ук башларбыз, ләкин көздән мин бу Гүлназ Сафарова үземнең исемен куйдым. Телевизионный школа Гүлназ Сафаровой, Гүлназ Сафарованың телевизион мәктәбе дип балалар өчен, балалардан башлыйсым килә башта, чөнки минем бирер белемнәрем бик күп. Мин анда югары белемле укытучыларны туплыйсым килә, актерское мастерство, актерлык осталыгы буенча, логопедларны җәлеп итәсем килә. Баланы менә телевидение өчен әзерләү генә түгел, гомумән менә экран каршында, камера каршында сөйләү, эшләү, фикер йөртү, ул бөтен өлкәдә дә кирәк булачак. Бөтен өлкәдә балагыз кая гына барса да, нәрсә генә эшләсә дә, это раскрепощение изнутри идет. Это раскрытие человека, раскрытие ребенка. Поэтому здесь будут задействованы все мои силы и ресурсы. Все. И я приложу все свои усилия, чтобы эта школа была крутой. И действительно, дети ваши не просто проводили время у меня как-то весело, да, не весело, а чтобы это было результативно, Алла Берса. Докажу, сделаем, покажу. Потому что иначе по-другому быть не может. Алла Берса, Худайның амин деген вакытында тур килсен безнең теләкләребез, безнең планнарыбыз. Чөнки без планлаштырабыз, а Худай барысын да урыннарына урнаштыра. У вас частный дом? Да, у меня частный дом. Я татар җырчылардан кемне яратып тыңлыйсыз? Минем дусырауларны яратмыйм, минем әйткәнем бар, минем өчен бөтен җырчылар да бер тигез. Яратмыйм дигән категория юк. Мин яратмыйм, бары тик беләсең, минем теге не была минем кеше җырлый белмичә, нәрсәдер җырлый алмыйча, җырлап, шуңа акча түләп, ротациягә куеп, зачем это вам нужно дип сорыйсы килә мин. Нәрсәгә кирәк бу сезгә акча түгү? Ну, кешенең йолдыз булып баласы килә, менә шундый категория җырчыларны яратмыйм. Аблай барста молодцы. Почему вы не красите ногти? Это мое личное убеждение. По личному убеждению я не крашу ногти, но некоторые опять-таки начинают путать. Когда я иду на маникюр, мне задают вопрос: вы же не ходите на маникюр? Прошу не путать маникюр, педикюр и покрытие шелак, потому что маникюр и педикюр я делала, потому что сейчас не делаю, сама не могу я делать маникюр. Делала каждые 2 недели и маникюр, и педикюр, но, к сожалению, сейчас уже нет. Поэтому близко показывать не буду. Мне очень нравятся натуральные ногти, мне нравится просто японский маникюр, от которого не пальцы, а... Господи, иногда забываем на такие элементарные слова. У меня уже, вот видите, атрофируется мозг на карантине. Не могу вспомнить слово ногти. Ногти начинают блестеть. Я прям обожаю этот японский маникюр. Всем девочкам рекомендую. Те, кто не хотят и устал от шелака. Я думаю, все узнали, столкнулись с трудностями шелака. Вот у меня сидит на 2-м этаже Они.
своим шелаком. Говорит, айда, қызым, бір ничек салдырыл енді бұл лакны, мен туйдым мына, мен бүтән мұны бля ере алмайм. Сейчас мы будем снимать. Как-нибудь попытаемся снять этот ужасный шелак. Татар жері премиясы биыл қашан болады? Татар жері премиясы 11 декабрьда болады. Традиционный рәвештә Барс Медиа, Татар медиа группасына үткәрә елда. Сіз бүгін айрыша матур. Рәхмәт. Мен участвовать ете алам мекен, мен тапшыруында мен Хабаровскадан. Конечно, участвовать ете аласыз, чөнки бар иде безнең Себердән килгәннәр. Без бүтән Башкортстаннан киләләр. Бар иде безнең кайсы шәһәрдән килгән иде әле ул бер хатын. Себернең кайсыдыр шәһәре, к сожалению, не помню кайсы шәһәрдән, ләкин Себердән килгәннәр иде безгә. Сез линза. Что такое? Ни привет, ни пока, сез линза. Если вы спрашиваете про мои глаза, у меня не линзы. У меня свои голубые глаза. Гуляс, я вас обожаю, вы лучшая ведущая в татарском шоу-бизнесе. Ушлар сезге рахмет, Бигзур. Кстати, мындай сіздің комплиментларыңыз меня Бигзур қуанат қоя. Иногда я не успеваю отвечать в директе, когда вы мне пишете сердечки, ставите рахмет, Бигзур, когда пишете, что я крутая, что я классная, что я стимулирую вас, что я вдохновляю вас. Я не всем успеваю отвечать и говорить спасибо. Но вот здесь, сейчас я хочу к вам обратиться. Рахмет, Бигзур. Бигзур, рахмет, сіздің сүзләрегез алар шынап та қанат қоя, һәм шынап та ниндидер менә көч исте миңа. Ага, кеше миннән стимул ала, кеше миңа кара бирәнә, мин тагы да яхшырак булдырырга тиеш дип, мин үземнең планкамны тагы да күтәрәм. Бигзур, рахмет. Кстати, по поводу директа, не пишите особо личные сообщения, потому что в директе я сижу не одна, у меня есть администратор Алиса, который тоже читает все ваши сообщения, она фильтрует обязательно, личные какие-то отправляет мне, то есть помечает мне, а на рекламные отвечает она. Әші түгіл мол ашқазаны ауыртқандарға. Нәрсе турында сөз бара хәзер, чөнки мен бик күп әйберләр ишәргә дидем инде монда. Яш акканда не эшләтергә икән Гөлназ? Ой, күзнең яш агуын белмим, потому что это отдельная категория, бар шундый кешеләр менә гел яш агып йөри. Җилдән дә яш агадылар, карандаш тидергәндә дә бүген безнең мин тапшырында булды бер героиня. Представляете, менә просто безнең визажист ала менә бу карандаш һәм янына килә башлый, и аның уже рефлекторно күзеннән яш ага. То есть она даже не дотронулась карандашом, аның күзеннән яш ага. Шуңа күрә это уже нужно обращаться к врачу. Монда консультациялар бирә алмый, ана мине врачлар бәреп үтерәчәк, бу монда консультация биреп утыра дип. Телевидение мәктәбе турында әйттем, дуслар, кабатланмыйм, эфир обязательно сохраню, и вы сможете посмотреть все в записи. Какие маски для волос делать, я тоже написала. Ильназ Гарипов, Ильназ обожаю, Ильназны Юратам, әйбәт малай, сәлем сиңа да. Әйсәнмесез, сез тәкъдим иткән конструктор просто бомба, рәхмәт Бигзур итеп. Вы купили все-таки агач конструкторларны, имя. Вот я всегда показываю только бомбы шаного сузима. Если мне что-то не нравится, я это даже не буду показывать. Тьфу на это. Я всегда сначала пользуюсь сама, пробую на себе, где что, попробую, поем, неделю проконсультируюсь с кем-то, разузнаю об этой штуке, все, сама попробую. Балага биреп карыйм, уйныйм, уйнысайбер, ашсайберны ашыйм, аннан соң сезгә тәкъдим итәм. Почему ушли с Татар Радио? Я с Татар Радио не ушла. Я ушла с прямого эфира, потому что я считаю, что я уже прошла этот этап линейного эфира. Все, это было в моей жизни, это было очень круто. Но это уже в прошлом. А на Татар Радио я осталась каждую пятницу. У нас в 6 часов Музыкаль Каймах выходит хит-парад, и я веду этот хит-парад. И еще в рекламных роликах я постоянно, потому что в коммерческом плане мы работаем, продолжаем сотрудничество. А так я работаю в Барс Медиа, напоминаю, кто не знает, или кто забыл, или просто это... Уже не знаю. Иногда у меня мысли теряются, когда я читаю и пытаюсь говорить, прямо этот нахлёст мысли идет. Так вот, я работаю в компании Барс Медиа, работаю я проектным руководителем в концертном отделе, заведую проектами сейчас. В данный момент я работаю там уже очень много-много лет. И очень благодарна своей компании, потому что Барс Медиа лучшая компания, что бы о ней ни говорили, the best. Ринат Галиаскаров, нәрсә бәйли. Ринат Галиаскаров, бик яхшы егет. Как часто моете голову? Ой, это вообще моя больная тема, потому что я люблю чистые волосы, чистые дома, я не дома. У меня волосы должны быть чистыми. Я не люблю сальные волосы, поэтому я мою до карантина, до самоизоляции я мыла каждый день. Сейчас я, конечно, мою один раз в 2 дня. Но все равно
Больше я не могу ходить, потому что у меня начинает болеть голова. Прям бошым ауырта башлый, шоң көрә мин юмыш ерем. Әйдәгез тутарча күшик, әлбез руча күшик барабыз ахрыста. Почему вы ушли с ведущей Тата Радио? Вы были прекрасны. Спасибо огромное. Я только что объяснил то, что ушла только с линейного эфира, а так я веду там хит-парад. И вообще сейчас я работаю на телевидении, больше ушла в телевизионную часть, больше ушла в проектную часть, где я являюсь руководителем проектов. Это мне нравится больше, потому что человек должен расти и развиваться. Нельзя оставаться на одном месте. А линейный эфир, я считаю, на радио должны вести молодые ребята, бодрые, полны оптимизма, потому что все равно в 30 уже появляется такое, вот это, потому что уже анализируешь, уже понимаешь по-другому, уже нет такого максимализма, как бы это было лет 5, 7, 8 назад. Поэтому на радио должны быть такие глаза, все прекрасно, все здорово, барда яхшы. Мин ноутбук әзерләп куйган идем, бала гына юк икән. Нияз Рахман, Нияз, син теге дистанцион обучение әзерләп куйган идеңме? Хәерле көн, ураза тотканыгыз бармы һәм ниятегез бу айда керергә? Мин бу турыда сөйләдем, шуңа күрә кабатланып тормыйм, эфирны карарсыз. Гүлназ, добрый день. Если среди ваших друзей, ради которых вы можете бросить дела и встать ночью и помчаться к другу. Знаете, самые лучшие мои подруги, вот честно скажу, мои самые лучшие подруги это Эби и Энни. И они меня всегда учили, то что без алар мине һәр вакыт өйрәттеләр. Без синең иң якын дусларың булырга тиеш дип. Һәм алар чынлап та минем иң якын дусларым. Мин алар белән барысы турында да бүлешәм. Һәм алар миңа әйтәләр икән, төнлә килеп җитеп, мин әлбәттә бөтен әйберне ташлап, бөтен эшемне ташлап, бөтен әйберемне алып аларга барып җитә алам. Гульназ, такаумчик, спасибо вам, рахмат, спасибо. Приятно слышать комплименты. Сәлам миннән дә нигә сәлам Ләйсән Ветрова, обожаю. Ләйсән Ветровны беләсезме сез? Балаларым мине дип җыр яздырган иде, Ләйсән супер җыр. Кая ул, кстати, ул җыр? Ул бик күп әйләнде. Ул җыр вообще прям до слез, до мурашек. Яулыклы кызлар аласызмы? Мин передачасына без отдельно выпуск эшлибез килә мөселман кызлары белән яулыклы кызларны алып, аларга да икенче төрле итеп яулык бәйлисе килә. Чөнки бездә хәзер бер төрле генә яулык бәйләм. Пәрәмәч и все китте. Мин беренчектә мыскыл итеп әйтүем түгел, ләкин әзрәк кенә без Европага карасак, әзрәк кенә без дөнья подиумнарына күз салсак, анда шундый матур итеп яулыклар бәйлиләр, анда шундый җиңелчә генә, шундый гади генә, ләкин алар шундый искиткеч һәм без менә шулай итеп стилистларыбызны әзерләп куеп, мөселман кызларын чакырып, башкаларга да менә сезнең мисалыгызда менә күрәсезме, нинди вариантлар да булырга мөмкин икәнлеген күрсәтәчәкбез. Мы же, кстати, 55 минут с вами разговариваем на разные темы. Тәмәке тартканыгыз бармы? Тәмәке тартканым юк, ләкин признаюсь, кальян тартканым бар иде. Вот честно әйтәм, бүтәннәр кебек мин тартмыйм, кальян дип утырмыйм, ләкин бу начар гадәттән мин әкрен генә котыла барам. Кола, ничего себе. Ну, да, Разилья, Нянгул, кола. Каян белдегез үзгәргәнен кофедан икәнен. Ну, Зөлфия, тикшереп карыйсың инде, менә бит торышы начаррак, әйме? Бер әйберне исключаешь, кремны алып атасың, башта карыйсың, бит үзгәрми. Бер әйберне алып атасың. Только методом исключения. И на это уйдет не один день, не 2 дня, на это уходит недели, айлар уза, еллар узмый инде анысы, но атналар, айлар уза. Бер әйберне башта төшереп калдырасың рационна, икенче әйберне, өченче әйберне так бал ашам ич карыйсың, моны ашам ич карыйсың. Һәм менә кофе ишене туктатканнан соң минем бит торышым үзгәрде. Һәм шулай тмин майына да мин бик рәхмәтле, кызлар да, егетләр да, мин чынлап әйтәм, ихлас йөрәгемнән әйтәм, тмин майыннан соң иммунитет кына күтәрелү түгел, менә бит торышы яхшыра, менә бу тиренең торышы яхшыра. Однозначно, косметолог кына түгел монда. Әлбәттә, все нужно делать в совокупности, если честно. Бер ишеп кына утырып булмый анда. Шул косметолог да, тмин майы да, тагындыр маскалар да, но мин тмин майының бик зур файдасын күрдем. Һәм үземнең бүтән туганнарымны подсадила. Эфирны саклагыз, эшем күп саклаячакмын обязательно. По хроническим заболеваниям во вред нельзя поститься, лучше жить сколько можете и кормите постящихся. Дөрес әйтәсез, сез әйе миңа да хәзрәт нәкъ шушы сүзләрне әйтте. Нәкъ менә сез әйткән сүзләрне әйтте. Но ведь хочется, понимаете? Я понимаю вот эти все правила, но вот прям всей душой и телом хочется держать пост. Миңа әни дә Роша, әгәр дә бу җиреңә авырта икән, тотарга ярамый дип, ләкин күңел тарта бит, нишләтергә соң? Үзең ничектер гаепле тотмыйсың кебек хис итәсең Ходай каршында.
Story'slarni azrak tushirali bizanasi kela boshladi degan Illas Garipov. Illas, bizanu bo'yicha tushirmay ko'rasizmi? No makeup deb ayta olmayman. Кстати, сейчас у меня накрашены ресницы. Видите, я специально подготовилась к прямому эфиру, накрасила ресницы и причесала брови, потому что, ну, люблю я это делать. Я даже когда дома хожу, я не хожу такая. Я обязательно причесываю брови. Хотя бы. Шлисим, без бутерда сөйләштек. Что әтиңе ошағансыз, субханалла, машалла, кімдір әниге, кімдір көпе әнең деп айтак. Вообще менің әти біле әнені ошаталар бір-бірсіне. Сохраните эфир, сохраню обязательно, лишь бы он не вылетел. Где купили такую футболку с надписью? Ой, вообще такая крутая футболка, давайте я вам ее покажу. Она такая клевая, она такая удобная, вот такая, видите? Тут еще может уместиться еще одна гульнас, здесь еще одна гульнас. Называется она «Кайфуй в потоке». Кэмфло. Кэмфло, по-моему, так называется. Камфло, по-моему. Ссылочку я сделаю у себя в сторис. Это очень крутая одежда. Кстати, брюки тоже оттуда. Уже ты защищала биткен. Знаете, я вообще очень сильно люблю сидеть на полу, поэтому мой прямой эфир тоже проходит на полу. Вот, я не знаю, я получаю какую-то энергию, что ли. Мне нужно быть ближе к земле. Вы ведьма? Очень такой странный вопрос. Ну, не знаю, как я окажусь вам ведьмой, да? Сохраните, пожалуйста, эфир, обязательно сохраню. Нинди шейшесис, ой, шейлерге, мин вообще айтам, бит бу минем отдельная тема. Мин яшел шейда ишем, кой бир вакыт найма, кара шей ишем, гам кара шейни билесизми, нинди аламтыгы бар бит, эле граммлап кына саталар, граммнар белән саталар аны. Бер нинди әйбер кушылган шей алмыйм мин. Прям миңа кирәк натураль шей, бер нәрсә кушылган булмасын анда. Айдан? Син молани? Кем булып эшли ирегез? На этот вопрос я тоже не отвечу, потому что на личные вопросы не хочу отвечать, вот честно. Очень жалко Анвара Нургалиева, он так заботится о моей, тут так облили его грязью. Я с вами полностью согласна. Они совершенно яратадыр Анвар Нургалиев, Гляну янына йөреп, Гляну турда кайгыртып, у Гляни турында сөйлидер, они былай дип әйтте, они тегеләй дип әйтте, дип әйме. Ләкин күрәсезме, әллә нинди комментарийлар арасында начар кешеләр бар. Я вообще удивляюсь, как такое можно писать людям. Мин шаккатам, мин укыйм да шаккатам. Анвар Нургалиевның комментарийларын укыдым, әйме. Да вы сами заразили концертларга йөреп. Ну как такое? Человек потерял свою маму. Она и так плохо сейчас. Аның былай да әнисен нормаль рәвештә тиешенчә күмә алмаган. Аның йөрәге сыкыр. Ул нәрсә эшләргә белми. И тут еще вот такими комментариями добивать людей. Зачем это все делать? Я не понимаю. Мин кайбер вакытны менә президентыбыз Рөстәм Нургалиевичнең крем комментарийларны һәман укып, анда нинди кытышкыш кына әйберләр язмыйлар. Менә сез улыгызны югалтыгыз, сез аңламадыгызмы әле? Ну как вообще кеше баласын югалткан, име? Как это можно казып чыгарып, моның белән кешенең битенә бәргән? На дип. Это же просто бить лежачего дигән сүзне аңлата, име? Это, мне кажется, это возвращается. Нельзя быть таким злым, уродливым изнутри. Это возвращается. Что от нас исходит, обязательно возвращается к нам. Поэтому мин андай комментарийларга вообще қарамасқа тырышам. И если честно, я раньше как-то не блокировала, думаю, ну ладно, пусть пишут гадости, да. Но иногда такие грани переходят люди, что я блокирую. Думаю, қарап отырмәлі сен да, яме, күзіңні ақайтып, ышқынәлі мұнан деп ойлаймын. ПШТ, мое любимое слово, ПШТ, 3 буквы, пошел ты или пошла ты, переводит. Да, грубо, но с такими людьми только так нужно, вот так вот отсеивать таких людей. Вообще держитесь от таких людей подальше, потому что они с собой, мне кажется, эти люди вот идут, да, и рядом с ними вот такой негативный шар, круглый, большой негативный шар. Они не могут впустить ни деньги к себе, ни позитив, ни добро, потому что они укутаны в этом говнеце, извините за выражение. Менде ярадым сериаллар зависимость. Игілі шылу қадар ұстайтып синдіріп сөйлейсіз. Осталось сколько деген? Сейчас у нас эфир закончился, осталось 1 минута. Бір сағат кіна буламын не бу. Дуслар, наверное, на этом все так хорошо. Почему осталось 1 минута, ты? С чем это связано, интересно? Так, еще Бузова, как вам тогда? Я Бузову обожаю. Вот я люблю Бузову за то, что она трудоголик, за то, что она, несмотря ни на какие комментарии, несмотря ни на какие отзывы, делает все по-своему, идет по своей дороге. Молодец просто. Браво, Бузова. Балалар, білешілер, проектный шлер, тілеушілер, неше ешке қадар бұлырға тиеш.
Пилочка, блин, хорошо снимается. Вот, они сейчас как раз сидят и пилят свои ногти. Потом я буду их... Как там? Я уже забыл, как это называется. Ацетон малю. Ну, вот этим заворачивать и убирать лак. Оренбургтан кой нәрселер исәнмесез, сіз шундый рәхәт кеше, гел сезне тыңлыйм. Я думаю, что... Вот у меня осталось 57 секунд. Почему это так? Я вот этого не пойму. Неужели я не смогу нормально попрощаться? Как вообще сохранить этот эфир? Надо сохранить его. Сейчас я сохраню этот эфир. Нет, по-моему, не получается. Негодер, камера не фиксирует, прям расплывается все. Я уже столько много говорю, что у меня уже лицо горит. Видно ли это вам или нет? Вы с детства говорите на татарском? Я с детства говорю на татарском. У нас в семье все общались на татарском и сейчас общаются на татарском. Я просто, знаете, я не могу сосредоточиться, потому что у меня горит таймер, и там написано: осталось 7 секунд, осталось 6 секунд. Просто ракета какая-то, и мы сейчас взлетим все вместе куда-то. 0,